Ханты-Манси автономия бүлгесенең Сургут шәһәре Оп елгасы буенда урнашкан нефть һәм табигый газ буенча бөтен Себерне җитәкләп алып бара торган кала. Җирле халык, хантлар биредә күп түгел, алар айрым урманга якынрак яши. Тик бирегә килеп булан итләре, җиләк-җимеш саталар, гомумән алганда калада 121 милләт вәкиле гомер итә. Сургут шәһәренең иң танылган урыннарының берсендә без артыбызда шәһәргә нигез салучыларга һәйкәл. Калага нигез салу дигәндә ике датаны күз алдында тоталар. Берсе аның 420 ел элек, ә инде икенчесе биредә нефть табылганнан башлап. 1962 елда Сургутта кара алтын табалар һәм инде шуннан шәһәр тагында үсә башлый. Әлбәттә, инде бирегә бәхет эзләп күп халык агыла. Шулар арасында татарлар да бар. Бу Көнбатыш Себергә эшкә дип килүчеләрнең беренче агымы була, ә инде тагын халыкның бирегә күпләп килүе 1980-90 елларга туры килә. Әлбәттә, милләттәшләребез бирегә рәхәт тормыштан түгел, ә нәкъ менә эшсезлек чорында бераз акча юнәтү нияте белән авыр хезмәткә килгән кешеләр. Биредә Татарстанның Баулы, Ширмешән, Нырлат, Буа районнарыннан, Башкортстан, Чиләбе, Свердловский татарлары аеруча күп. Татар кая барса да үз эшләрен эзләп таба. Сургутта да татар милли мәдәни мөхтәрияте эшләп килә. Ул 1999 елда оешкан. Безне биредә Ак Калфак оешмасына йөрүче апалар каршы алды. Туган якларын татар телендә рәхәтләнеп аралашуны сагынган бер төркем хатын-кызлар бирегә җыелган. Аларны бу якларга төрле сәбәпләр китергән, һәрберсенең үз язмышы. Тик максат бер: гореф-гадәтләребезне саклау һәм киләчәк буынга тапшыру. Безнең инде шигүләребез, калфакларыбыз, яулыкларыбыз бар. Гөлчәчәк Фәтхулова Ак Калфак оешмасы кызларын планнар белән таныштыра. Башта алар калфак шигүдән башлаган, аннан тамбурлап шигүне үзләштергәннәр. Бер ел эчендә инде кызлар менә үзләренә алъяпкыштыр яулыклар булдырдылар. Бүгенге көндә мин инде менә әле күптән түгел изүләр буенча укыдым. Үзлегебездән өйрәнәбез. Сургут шәһәре татар милли мәдәни мөхтәриятенең Ак Калфак җыеннары һәр вакыт җанлы үтә. Һава торышына да карамыйлар. Каланың татар хатын-кызлары бирегә ашыга. Монда йөрүче ханымнар тумышлары белән Россиянең төрле төбәкләреннән, Татарстан, Башкортстан республикалары, Самара, Свердловский, Чиләбе өлкәләреннән, Сургут шәһәре төрле язмышларны сыендырган. Мин Башкортстаннан, Туймазы районы, Гафур авылыннан. Без инде монда Сургутта иптәшем белән, балаларым белән 41 ел торабыз. Мин Самара өлкәсенең Шынталы районы Денис авылыннан ялгыш кына Сургутка килеп эләктем. Синем сеңелем монда тора иде. Бик Сургутны күреп килергә генә килгән идек. Шунда ният белән тиз генә әйләнеп кайтырбыз дигән идек. 40 ел булды инде менә һаман шунда торабыз әле. Мин үзем инде бик активный кеше. Мәтә монда шундый коллектив бармы икән дип белешеп килеп Сургутка Ак Калфакны эләктем инде. Татарстаннан, Баулы районы Мортаза авылыннан 68 елны менә Сургутка килеп эләккән идем. 55 ел булды уже. Хантыйкага әйләнеп беттек инде. Тик татарлыкны онытмыйсыз бит бердә. Юк, тырышабыз инде, тырышабыз сагындыра. Телевизордан ул постоянный татарны ТНВ бел карыйбыз. Әле ул хәзер ярый телевизорда татар күрсәтә башладылар. Тумышым белән Баулы районы Керәкәшле авылыннан. Баштарак бик тә нык сагынган, күңелсез иде. Рәхмәт кызларга мине Ак Калфакка кертеп җибәрделәр. Авла гыйләр үткәрәбез, менә шигү шигергә өйрәттеләр. Үземә алъяпкыш менә тегеп шиктем, яулык. Туган якны сагынып шигырьләр сөйлибез, рәхәтләнеп авыз тутырып татарча сөйләшәбез. Әзрәк кенә туган янга кайтып килгән кебек тоела инде менә. Башкирияның Янаул районынан, Янаулдан булам. Татарча сөйләшәсе килә иде, общение хочется инде. Шулай итеп билет алырга килгәнем, татар концертында шулай итеп белдем дә, что Калфакны бар, группасы шулай итеп йөри башладым. Челябинск яктан килдем. Куншак авылыннан 80 елда еще. Әмма Чиләбе якларында яшәгәндә шулай Ак Калфакларга йөри идегезме, шундый татарлар белән аралашасыз? Ул вакытта юк. Башта яшь вакытта аны аңламыйбыз кирәк икәнен. Безнең бит истәрле бар чагы, безнең шәл.
остасы бит инде дип атала инде. Безнең һәрберебез шәлбәйли. Кәҗәләр тотадыр инде, мамык кәҗәләре. Менә шуларны тарап, шуннан соң менә шушындый шапалар белән шапап, менә шушындый шәлләрне бәйләдем инде менә монда апаларга да күрсәттем. Ханты-Манси автономия бүлгесендә Сургут шәһәренең Ак калфак оешмасы иң беренче булып 2017 елда оешкан. Ул төбәкнең Сандугач ансамбле җитәкчесе Нурия Җиһаншина тырышлыгы белән ачыла. Иң беренче монда инде кызларга тәкъдим иттем. Әйдәгез кыз өмәсе ясыйк әле дип инде. Шуннан ул кызларны бит инде Сургут буйлап эзләүләр. Аны таптык шак. Шуннан Нурия апага барып бит инде оештырдык инде. Ул көнне шундый суык ие. Барыбыз да җыелдык, шундый бәйрәм итеп инде. Тышта учаклар ягып, шул кызларны асып Об елгасына китте гармуннар белән. Безне инде урамдагы халык шак катып карап калдылар инде. Моннан тыш Карга быткасы бәйрәме дә оештырганнар, ию йыласы үткәргәннәр. Гомумән Сургуттагы татарлар халкыбызның горыф-гадәтләрен күрсәтергә тырыша. Шәһәрдә кара исәп белән 45 меңгә якын милләттәшебез яши. Алар калада сон ягыннан 2нче урында. Ханты-Манси автономияле бүлгесендә бүген 36 мәчет бар. Иң беренче төзелгән иман йорты Сургут шәһәрендә була. 1995 елда ачыла ул. Дингә 100 белән борылу төбәккә 1991 елда Таһир хәзрәт Саматовның килүеннән башлана. Кызганыч, без Сургутта булганда мөфти эш сәфәрендә иде. Таһир хәзрәтне бу якларга әтисе Габделхак динне күтәрергә дип махсус җибәрә. 92 елдан башта бер бәләкәй генә бүлмәдә намаз укый башлыйлар. Аннан соң 1993 елда шушы җирлектә мәчет җирен алалар. Аннан соң мәчет сала башлыйлар. Мәчет төзелешендә дә милливлеккә игътибар ителде. Күргәнсездер, мәчет эчендә дә тыш яктан да милли бизәкләр бар безнең. Орнаментларны чит илләрдән да алып эшләтеп. Мәчетне ачылган беренче намазга килгәндә мин үсеп тә киттем, яшәреп тә киттем күңелем белән. Әти өйрәтте укырга, язарга, намаз укырга 5 яшьтән самостоятельный намаз укыйдырым. Гарәпчә укыйдырым школга барганчы. Октябряныкта булмадым, пионеркада булмадым, боговерущий булдым. Принимать итмәделәр. Балалардан яшәреп намаз укыдым. Мин күргәнне алар күрмәсен дип. Алардан да унижать итәрләр дип курыктым. Шундый авыр заманнар бар. Хәзер Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Хатын-кызлар намазны аерым мәчет янындагы мәдрәсә бинасында укый. Киләчәктә ислам мәгариф үсәге булдырырга уйлыйлар. Бу мәдрәсә безнең 2013 елда төзелде. Бу мәдрәсәдә безнең 6 класс бар, 6 сыйныф бар. Ул төрле яшьтәге халык йөри, дин, әхлак дәресләрен өйрәнәләр. Башта язырга өйрәнәләр. Харфларын өйрәнәләр. Мәдрәсәдә төркемнәргә бүленеп 600 кеше белем ала. Җомгадан кала бөтен көннәрне дә укыйлар. Терохларга йөрдек, анасы 2000 елда настоящим образом йөргә тотынды укырга. Шунда безне фолирапа укытты. Укырга йөрдек. Шунда башта харфлар генә өйрәндек, намазга өйрәндек. Фатирга арабча укыйбыз, Аллаһка шөкер. Уку һәр вакыт кирәк. Безгә Ясин укырга кирәк. Анда ашларда бөтен сүрәләрне укырга кирәк, аятлар укырга кирәк. Сургут мәчете 1500 кеше сыйдырышлы. Җомга көннәрне гыйбадәт кылырга теләүчеләрнең саны 4000-нән артып китә икән. Салкын булуга да карамастан, халык урамда да намаз укый. Сургут шәһәрендә әлегә рәсми бер генә мәчет бар. Хәзер яңа иман йортына дип җир бүлеп биргәннәр. Без шул урынга кузгалдык. Яңа җирне бирделәр. Киләчәк була торган федеральный трасса, яңа күпер салына уп аркылы. Киләчәктә бу бик зур районга әзерләнә. Бу юл тоташтыра вообще бөтенләй Сибир буенча яңа маршрут. Зур күперләр, федеральный маршрут була бу. Һәм шунда инде мәчет булачак булды. Шушы юл өстендә мәчет була. Әле эшләре күп. Эшләр бара. Проект эшләре анда. Шушы җирне Аллаһка шөкер, мәчет өчен бүлеп бирделәр безгә 2 гектар җир. Киләчәктә Алла берсә, шушы урында 2 манаралы 2000 кеше сыярлык Алла берсә мәчет булачак.
Мына вакытлыча без Аллага шөкер, шушы бинаны эшләп куйдык. Шушында вакытлыча гыйбадәтхананы шушында үтибез. Әйдәгез эшкә үтәбез, Алла берсә. Шушы мәчеткә безнең менә 300ләгән кеше сыя, Аллага шөкер. Чөнки бу мәчет мондагы яңа микрорайон өчен бик уңайлы җир. Бу мәчеттә дини гыйлемнәр бирәбез, Коръән дәресләре укытабыз, әхлак дәресләре укытабыз. Бу төрле яшьтәге халык йөри бында, шушы мәчеткә катнасына 3 тапкыр дәресләр үтә. Яңа мәчет сафка баскач, вакытлыча төзелгән гыйбадәтханәне мәдрәсә буларак кулланырга уйлыйлар. Сургут шәһәре дин әһелләренең алдында тагын бер зур эш тора. Төбәктәге мәчетләрнең тарихын яза башлаганнар. Китап 2024 елда әзер булыр дип ниятләнә. Бүген көн нинди балалар? Салкын. Яхшы, салкын. Сургутта якшәмбе мәктәбе 1994 елда эшли башлый. Шул вакыт эчендә бик күп укытучылар алышынган. Соңгы 3 елда Алсу Гайнетдинова мөгаллимлек итә. Ул Татарстан Республикасының Актаныш районыннан. Белеме буенча татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Иң куандырган нәрсә шушы якшәмбе мәктәбендә балалар саны кимемәү. Без инде 1нче елны 20ләп бала җыйган идек. Менә алар билгеле алышынып торалар. Татар халкының шагыйрьләрен, әдипләре белән дә таныштырырга тырышам. Аннарысын һәрбер бәйрәмдә без җырлар, шигырьләр өйрәнәбез. Минем исемем Ирина. Миңа ул яшь. Дин Муса. Әни Марьям. Минем исемем Ирина. Миңа 6 яшь. Бу Эти. Аның исеме Марсель. Ул Гызавик. Бүгенге дәрескә иеше һәр укучы үзенең гаиләсе турында сөйләргә тиеш. Биредә татар телен балаларга укытып кына калмыйлар, әти-әниләр белән берлектә эшләргә кирәк икәнлеген аңлыйлар. Һәр ай саен ниндидер чара уза. Күптән түгел Абдулла Алишның Кыйрыклар әсәрен сәхнәләштергәннәр, шигырь конкурслары, әниләр көне оештыралар. Балалар үзләре ясаган изүләр, галстуклар кигән. Гыйнвар аенда түбәтәй ясау буенча да мастер-класслар үткәрергә ниятлиләр. Мин монда 1 ел әни белән монда килдем. Biz монда җырлар өйрәнәбез, шигырьләр өйрәнәбез һәм татарча сөйләшәбез. Үзеңнең телеңне, үзеңнең динеңне, үзеңнең тарихыңны онытырга һич тә ярамый. Шунлыктан балалар туу белән инде аларның теле туган телендә ачылырга тиеш. Менә монда шундый татар мәктәбе бар икәнен белгәч, балаларның татарчага өйрәтү өчен, аларның гореф-гадәтләрен өйрәтү өчен шундай бергә булдым. Алар үзләре бик теләп бириләр. Без инде өйдә татарча сөйләшәбез. Минем улым татарча аңлый, но сөйләшергә аның уйлавы юк иде. Шуңа без гаиләдә уйладык та монда килдек. Татар якшәмбе мәктәбендә зурлар өчен дә дәресләр уза. Тел өйрәнергә теләүчеләрне олылар, яшүсмерләр һәм башлангыч мәктәп балалары төркемнәренә бүләләр. Сургутта яшәүче милләттәшләребез белән бәйле бөтен яңалыкларны социаль шелтәрдә Сургут шәһәре татарларының төркемендә дә язып баралар. Татарлар Сургут шәһәрендә иҗтимагый оешмалар арасында иң күп язылучы булып тора. Укучылар, язучыларыбыз безнең 5000дән артык кына булса да, безнең статистика күбрәк. Моннан тыш Сургут татарларының милли мәдәни оешмасында Татарлар дигән газета да чыгып килә. Аның баш мөхәррире булып күп еллар профессор Рафис Хәсән улы Шәймәрдан торган. Хәзер бу эшне Розалия Сабитова алып бара. Татарлар газетасында да Сургут татарларының яшәеше яктыртыла. Бу безнең ансамбльдә, Акалфакта, балаларда һәм инде Сургутта узган городские какие-то проекты, аларны тоже стараемся освещать. Һәм инде Сабантуй алдыннан чыгарабыз газетны. Сабантуйда таратырга дип, чөнки безнең Сургутта Сабантуй иң зур бәйрәм. Сургут шәһәре татар милли мәдәни мөхтәриятендә Сандугач ансамбле эшләп килә. Бу бик танылган коллектив һәм инде ул 2024 елда үзенең 40 еллыгын билгеләп үтә. Баштарак ансамбльгә әти-әниләре йөрсә, соңрак балаларын да китерәләр. Биредә туган якларын сагынган, татар җыр моңына сусаган кешеләр җыелган. Мисал өчен Нәфис Фатхуллин Сургут шәһәренә 24 ел элек Башкортстан Республикасыннан күченеп килгән. Бөтен гаиләсе сәнгатьне ярата.
безнең нәселдә ата-бабайлар, картатайлар, карт-картатайлар уйнаган. Минем карт-картатам Сейфетдин Картатай мәрхүм инде 1905 елны царский армияда хезмәт иткәндә гармун алып кайткан авылга. Ул вакытта авылга бит инде бик гармун алырдай кеше булмаган, бик факир гына яшәгәннәрдер, инде шушы гармунны алып кайтып уйнап күрсәткән. Хабибулла Картатай ул да гармунда уйнар булган. Минем әтием инде мәрхүм вакытында 6 яшымда гармунда өйрәтә башлаган, җәләп шул үземне үзләштерә, баянга күчеп шулай итеп өйрәнеп киттем. Тарта минем монда туган як. Сургутта туып үссәм дә инде барыбер тегендә кайтасы килә, Казан якларына барыбер теге менә хәзердә җәйне сагынам, дине сагынам. Менә шул бәрәңгене шыкып, пешән салып менә. Монда тарта татар җырлары инде. Мин концертларга йөргәч тә әйтәм, менә бит безнең матур көйләр әйтәм. Җитәкчебез безнең Нурия хатынны Зиганшина әлеге вакытта ул ялда. Без менә бөтен коллектив белән аңа үз рәхмәтебезне әйтәсебез килә, чөнки 40 ел буе һәрбер кешене менә бөртекләп җыйнап, саклап калдырып, татар культурасын безнең шәһәрдә үскә күтәргән кеше ул менә ул дип әйтәсе килә. Сандугач татар ансамбленә Ояз Садретдиновның башта абыйсы йөргән, аннан күреп аның да йөрисе килә башлый. Руслар арасында туып үскән малай башта үз телен белмәгән. Татарчага өйрәнү өчен бер вакыйга этәргеч була. Кичкенә чакта авылда мине бер әби сорайды, исем ничек дип, мин аңламадым. Әтинең авылга бардым. Анда яхшы иттереп потихонечку уже татарча өйрәндем. Әни белән татарча сөйләшәм һәр көнне, туганнар белән татарча сөйләшәм. И монда мин рәхәтләнеп татарча сөйләшәм. Бик күп концертларга катнаштык, этнофестивальгә йөрдем, гастрольләргә йөрдем. Мин яратам свою культуру. Мин татарча җырлыймын, татарча биимин, татарча сөйләшәмен. Мин я такой нации, я буду жить такой нацией. Ансамбльнең репертуарында эстрада җырлары булса да, нигездә халык җырларын башкаралар. Елга 3 концерт уза. Сургутта гына түгел, төбәктәге бөтен чараларда катнашалар. Җырчылары, биючеләре, гармунчылары да бар. Без бит элегенде уенлыкларда, болыннарда уйныйдык. Егетләр затадырык бит армияларга. Ул вакытлар бөтен кешенең дә исенә төшә торгандыр инде, сагындыра инде. Хәзер дә кайткачтан вакыт булганда иптәшләребез җылышып гармуннар белән утыргалыйбыз инде. Мин үзем Кукмараныка. Казаннан без 120 километрана торабыз. Отпуска кайткан чакларны Захит Мәхмүди дигән бәләкәйдән капма-каршы күршеләр бергә уйнап үстек. Вот. И Захит Мәхмүди язучы була инде ул. Без аның белән бергә утырадыр инде. Шул гармунда уйнап. Захит әйтә торган иде. Фәнили, без монда икәүгенә калганбыз, наверное, инде ди. Кукмарада ди. Гармунда уйнашалар күренми ди. Вот, шулай кайтып без менә утырайык, рәхәтләнеп. Менә монда Сургут урамнарында чыкканыгыз юкмы шулай итеп? Әлбәттә бар. Сабантуйга без машиналар өстәрендә җырлап йөргән чаклар булды әле. Аннан соң казымәләр үткәрәбез, менә гармуннар белән казымәләрне казлар суеп, аннан соң китәбез без опка төшеп, анда казларны эшкәртеп юып, менә шунда гармуннар белән уйнап, салкыннарда температура минус 20-25 манда, без перчаткалар киеп, булай бармаклар өшеде, перчаткалар белән уйнап, машиналардан үй тәрәзәләреннән безне төшереп калдылар. Ансамбльнең зурлар һәм кече яшьтәгеләр төркемнәре бар. Барлыгы 50-60 кеше йөри. Без балаларның татар бию репетициясендә дә булдык. 2024 елда узачак юбилей чарасына ныклап әзерләнәләр. Ансамбльгә йөрүчеләр өчен генә түгел, татар җыры тансык булган тамашачы өчен дә зур бәйрәм көтелә. Кайсы гына төбәктә булсак та тату татар гаиләләрен эзлибез. Аларны күреп сокланабыз һәм чын күңелдән сөенәбез. Ә бит гаилә үзе бер дәүләт диләр һәм һәр гаиләнең үз кануннары, кагыйдәләре бар. Шуңа да алар белән танышу, үзең өчен ниндидер нечкәлекләрне теркәп кую файдага гына. Без Башкириядан булабыз.
Мин бер кичкенә шәһәрдән Агыйделдән, Владик инде безнең Дүртөйле шәһәреннән. Без очраштык, бергә укыдык колледжда. Владик Агыйделгә поступать итте, шул 2нче курста. Ләйсән белән Владик Дәүләтовлар Уфа ягулык энергетика көллиятенең Агыйдел шәһәрендәге филиалында очрашалар. Икесе дә җиңел атлетика белән шөгыльләнә. Төрле ярышларга йөри. Күрешеп табышалар да 2 елдан өйләнешәләр. Владик ул бик шундый тыныч. Шуңа гашык булганмындыр инде шул. Күзләре матур, чәчләре матур булды. Фигурасы да матур шуңа. Диктем инде мин. Владик Сургут шәһәренең нефть һәм газ белән бәйле оешмада эшли. Ләйсән театрда белгеч. Көнбатыш Себергә килгәнче Башкортстан Республикасының Нефтекамск шәһәрендә яшәгәннәр. Аннан Владикны бирегә эшкә чакыралар һәм 2010 елда гаилә Сургутка күченеп килә. Килгәч тә дуслар да юк бит инде әле чит җирдә. Бик тә сагындыра. Үзебезгә тарта бит инде. Отпускага барып кайтсаң, монда килсәң, әзрәк ни булып тора. Шуңа без татар телен онытмаска дип, шул балалар белән дә өйдә сөйләшәбез. 5-6 ел элек Тимур безнең улы малаебыз җыр белән шөгыльләнә башлады. Ул безгә әйтте, мин татар телендә дә җырласым килә диде. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичерсе мине, кичерче мине. Уллары Тимурны татар җәмгыятенә яздырганнан соң, әни кеше үзе дә кызыксынып китә. Татар җәмгыятенә башы аягы белән чума ул. Кичкенәдән музыка мәктәбенә йөргән, актив булган Ләйсән монда да Сандугач ансамбленә йөри. Күңелгә җитмәй теге безнең тел барыбер без үрәнгән. Әниләр белән, нәнәйләр белән нык горурланабыз, что без табыштык менә барлык милләтләшләребез белән бергә аралашып яшәйбез инде. Үзләренә ошай, мин ничектер булышам инде. Машина булгач, бер машина булгач, ни итеп тә куям, алып та кайтам. Җырлары белән миңа да ошай. Машинада җырлап барабыз. Ләйсән һәм Владик Дәүләтовлар 16 ел бергә бер-берсен аңлап яши. Тимур һәм Артур исемле уллар тәрбияләп үстерәләр. Тимур Сургут музыка көллиятендә дирижерлыкка укый. Без бергәләп дружно яшибез. Они добрые, справедливые. В какой-то мере строгие, но хорошие. Ләйсәнем минем бик җитез. Ошарганы да тәмлеген әйттереп пеше. Бер-ике тарелка ашны бүгеп куябыз малайлар белән. Өйне дә нурландырып тора. Гаилә ныклы булуы өчен үз-үзеңнең туган җиреңне онытмаска, туган телеңне онытмаска, без үскәндә бит традициялар бар һәрбер гаиләдә. Шуларны үзеңнең гаиләңә кертүен, кайбер вакытта уступать итәргә кирәк, бер-берегезне аңлап яшәргә кирәк. Гаиләдә мәхәббәт булса, ул барысы да җиңел үтә. Бер-берегезне тыңларга, поддерживать итәргә бөтен начинанияләрдә, башлауларда төрле вакытлары була, авыру да, җиңеле дә бергә булырга, гел авырларда да, җиңелләрдә бергә булырга инде. Иң мөһиме шулдыр мөгаен. Нинди генә авырлык килсә дә, шатлык сөенештә дә бергә булу. Нәкъ шул вакытта гаилә сынала. Ә без үз чиратыбызда чит төбәкләрдәге татар гаиләләре өчен сөенәбез. Аларда милләткә файдалы шәхесләр тәрбияләнсен иде.